Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız tırmışındağı uçraşular hem vakıgalar bilen bu atna davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırman. Siz Tatarlar tapşırığın qarısız bugünkü çıkarılışta. 10. Bütün Rossiya Avul Saban toyu Qamışlıda. 10. Bütün Rossiya Tatar avulları Saban toyu gürley. Biz Samara jirliginde. Ebit 10 yıl elek nehmine Samara ülkesinde 1. Bütün Rossiya Tatar avulları Saban toyu bulgan idi. Geroy Ana Muzeyi. O bit akçasını çekip, yüzüne motor kümmек alayım demegen, motor itek alayım demegen, pahalılık için kaygırtkan. Tatarşa 1. musical. Татарстаныбыз тамашачысы ішіндегі мен татар тамашачысы, біздің театрыбызны сүйіп келген татар тамашачысы, башқа милләт тамашачысы үшін де бик қадірлі бүлек болыр деп ойлаймыз. Tapşırıq zaxırında 100 yıl ilk sahifesi. Kış gazetası 1919 yıl 7 may sanı Teatr ham muzika deb isimlangan rubrika. Halkımız uyuşturgan mühim şaralar bizni yolga çakıra. Samara ülkesi Qamışlı rayonu halkının 83% Tatarlar. Rayonda 11 min Qamışlının üzerinde 6 min kişi yaşay. Alar bu yılғы 10. Bütün Rossiya Avul Saban toyun kabul ettiler. Şunusunu aytıp keti orunlu bolur. 2009 yılını 1. Bütün Rossiya Avul Saban toyun uzduruşlar da alar idi. Ул вакытта милләттәшләребез Гали авылында очрашты. Бу юлы да 2 көн дәвамында барган вакыйга бик күп очрашулар, мөһим чараларга бай булды. Килгән кунакларны Камышлы районының үзенчәлекләре, атаклы шәхесләре белән таныштырдылар. Татарстан мәдәният хезмәткәрләре концерт оештырылды. Кыскасы, Сабан туе бик югары дәрәҗәдә оештырылган иде. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Şaralar, beyram şaraları nәкміне avulның үзәгендә башланып китте. Шагыйрь Әнвәр Давыдовның тууына быел 100 ел. Самара өлкәсенең Камышлы районы мәдәният йорты каршында аңа бюст ачылды. Җирле мәдәният йорты үзе дә бөек якташы исемен йөртә. Танылган шагыйрьгә бюстны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Самара өлкәсе губернаторы Дмитрий Азаров һәм шагыйрьнең кызы Алсу ханым ачты. Конечно. Ну, а ты, конечно, Камышлагыл бик шатланып кайтадыр. Хәзер инде вот памятник булып кайтты. Камышлыда яшәүчеләр үз тарихына, шәхесләренә карата игътибарлы, аларның исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан күп эш башкаралар. Сабантуй кунакларының райондагы кайбер музейларын карап чыгу мөмкинлеге булды. Музейга килгән кеше китап табып китә, аннары соң китаплар артыннан да безнең читательләребез дә шуның белән күбәя. Музейларда йөргәннән соң кунаклар кич белән Камышлы авылы үзәгендә төзелгән зур сәхнә янына Татарстан артистлары чыгышын карарга җыелды. Рөстәм Миңнеханов һәм Дмитрий Азаров Сабантуй мәйданчыгындагы Татарстан Республикасының Кукмара районы тәкъдим иткән милли хуҗалыкларны карап чыктылар. Аннан соң Самара хуҗалыгы мәйданында Татарстан Республикасы белән Самара өлкәсе арасында сәүдә, икътисади, фәнни, техник, социаль һәм мәдәни өлкәләрдә төбәк-ара хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. 10. Bütün Rossiya Avul Сабантуйының рәсми өлеше Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Самара өлкәсе губернаторы Дмитрий Азаров сәламләвеннән башланды. Исәнмесез, хәерле кадерле дуслар. Я рад вас приветствовать на Самарской земле. Для нас большая честь принимать сегодня 10-й Всероссийский сельский Сабантуй. Я очень рад, что этот праздник мы отмечаем все вместе. Самара 25 лет отмечает Сабантуй как общегородской праздник. Сезне шын күңелдән безнең иң яраткан бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме белән шын күңелдән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, киләчәктә дә шулай күрешергә насыйп булсын барыбызга да. Рәхмәт Сабантуйга килгәнсез. Уровень организации, подготовка здесь на самом высоком уровне. Это слова благодарности вам, вашей команде и ваш местный глава Рафаэль Камилевич, он тоже молодец. И все, кто сюда приехал. Это на самом деле праздник не только для татар, башкир. Это праздник нашей страны. Спасибо
Я хочу сказать Рустему Нургалиевичу, своему старшему, мудрому товарищу, и за нашу совместную работу и постоянное взаимодействие. Рустем Нургалиевич, ну сейчас пришло время нам дать команду вместе. 10-й Всероссийский сельский Сабантуй объявляется открытым. Рәсми сәламләүләрдән соң җитәкчелек тарафыннан дәүләт бүләкләре тапшырылды. Самар өлкәсенең Дуслык төбәк татар иҗади иҗтимагый җәмгыяте президенты Фәхретдин Канюкаевка Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медале бирелде. Бәйрәм бүләкләргә мул булды. Бик зур рәхмәт Татарстанның хөкүмәтенә, Татарстан президентына шундый бәяләгән өчен. Без бик тырышабыз, менә бәләкәй генә кеше Татарстанда яшибез, Камыш районында. Мәдәниятебезне, телебезне сакларга тырышабыз. Балалар тәрбиялибез, аларга мәдәниятнең бөтен яхшылыкларын сеңдерергә тырышабыз. Халыкта шатлык, матур, карап йөрисең, әлхәмдүлилләh, бик шатланасың. Милләтем өчен, халкым өчен шатланып йөрим, Аллага шөкер. Үзебезнең телдә сөйләшеп, тыңлап, әлхәмдүлилләh. Сабантуй күрдем дисәм дә инде менә бу иншабе дип күрәм бүген. Бөтенесе эшләнгән бик матур итеп. Күңел көне шундый матур. Ничә кеше килдегез? Без 16 кеше килдек Мариэлда. Менә оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Чөнки менә күңелле дирәген биреп эшләгәннәр монда. Бик матур. Менә мин уже үзебездә менә 25 елдан 28-нче Сабантуй үткәрдем быел Сарапулда. Ну, уже миңа теге бу эшләр мин аны беләм инде ничек аны эшләнә. Но менә монда бик организация матур. 10-нчы бөтен Россия татар авыллары Сабантуйы гөрләй. Без Самара җирлегендә. Ә бит 10 ел элек нәкъ менә Самара өлкәсендә беренче бөтен Россия татар авыллары Сабантуйы булган иде. Гали авылында булган Сабантуйның оештыручыларының берсе минем янымда. Һәм без инде үз чиратыбызда бүләксез йөрмибез. Татарстан Республикасы Кукмара районында җитештерелә торган әлеге табаны без нәкъ менә беренче бөтен Россия татар авыллары Сабантуйын оештыручыларга бүләк итәбез. Безне зурлап шулай бүләк биргән өчен сезгә зур рәхмәт. Сабантуйлары мөбарәк булсын. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Әйбәт, бик матур. Моның өчен Сабантуйлар бер кайда булганы да юк. Һәрбер дөньядагы татарларга исәнлек, саулык, бердәмлек. Камышлы районы безнең татар районы. Без бик шат. Сабантуй бик яхшы ясалган. Бөтен дөнья татарларына бик зур сәлам. Самар өлкәсеннән, Камышлы районыннан киләчәк күрешүләре хәтле. Чисто, әлбәттә билгеле. Молодец. Безнең теге шыбага дигәннәр именно только абсолютно Рустем Нургалиевич та и конгрессның Василоведа только көрәшсеннәр ди, чистага да көрәшсеннәр ди. Менә Кабул булды әйткән сүзләре Батыр безнең Муса булды бегән. Чиста көрәш, чисти татарча күтәреп алып салу. Бик рәхмәт. Бик каты шат инде мин. Тегелне бит Чебоксарда ота торып та абсолют призны бирмәләр. Шуңа күрә без бу юлда да Аллаһ шөкер тренер Илдусай белән Хәбир абый булган җирдә хәрәм булмастыр дип ышанып килдек. Аллага шөкер. Хәбир абый сүзендә тора. Рәхмәт аңа бик зур. Әлбәттә. Миңа бик каты приятно. Бу минем быелга икенче машина инде, Аллага шөкер. Мусаның бүген туган көне. Менә минем янда басып торган Пәһлеван Батыр, ул безнең милләтебезнең йөзек кашы, күп еллар буена дан тоткан көрәшче Хабил Бикташев.
Ул шушы җирнең баласы. Ул бүген баш хөкемдар булды. Без шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән менә шушындый искиткеч күркәм Сабантуйны оештыручыларга рәхмәтләребезне җиткерәбез. Самар өлкәсе Камышлы авылында 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары Сабантуйы төгәлләнде һәм ялт иттереп яңгырда үз эшен башлады. Булсын, яңгырда булсын, яшыда булсын. Киләсе Сабантуйыбыз Татарстанның Үсмер районында узылачак. Киләсе ел Сабантуена да исән сау. Әлеге Сабантуйы турында сез тулырак халкым минем тапшыруында карьялачаксыз. Бәйсәнә Садретдинова, татарлар, Камышлы авылы, Самар өлкәсе. Утызынчы июнь көнне 59 яшендә танылган драматург, артист, режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Әмир Аман улы Камалиев вафат булды. Ул халкыбыз күңелендә сәхнәдәге образлары, телевизион спектакльләре һәм иҗаты белән озак сакланыр. Туганнары һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Герой ана музее. Ул бит акчасын җыеп, үзенә мотор күлмәк алыйм әле димәгән, мотор итәк алыйм әле димәгән, менә халык өчен кайгырткан. Татарча беренче мюзикл. Татарстаныбыз тамашачысы өчен дә татар тамашачысы, безнең театрыбызны сөеп килгән татар тамашачысы, башка милләт тамашачысы өчен дә бик кадерле бүләк булыр дип уйлыйбыз. Тапшыру ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Көч газетасы 1919 ел 7 май саны театр һәм музыка дип исемләнгән рубрика. Аларның ишле гаиләсендә 7 кыз һәм 2 малай үсә. Бүген исә балалар, оныклар һәм кияү киленнәр бергә җыелса, аларның саны 100дән артып китә. Сүзебез республикабызның Чүпрәле районы Яңа Ишле авылыннан 9 бала үстергән Сара апа белән Гомәр абый Валиуллиннар гаиләсе турында бара. Шушы көннәрдә генә район китапханәсендә хезмәт ветераны һәм ел хәйриячесе исеменә лаек булган Герой ана Сара апа истәлегенә музей бүлмәсе ачылды. Зур гаиләнең зур шатлыгын уртаклашучылар арасында безнең үз хәбәрчебез Рәмис Сафин да бар иде. Мені бусы бит инде безнең бабайны Фәрит абай да бит. Бусы сезнең әбиегез да бит. Прадедушка, менә бу инде безнең бабай әтәйнең әтәсе. Бу көнне музей бүлмәсен ачу тантанасына килүчеләр әнә шулай үзләренең борынгы әби бабалары, туганнары турында байтак кына мәгълүмат алу бәхетенә иреште. Әйтергә генә ансат бит. Алар архивлар аша үзләренең 11 буынлык нәсел тамырларын ачыклый алганнар. Ул 1650 елда туган Илдебай исемле бабайдан башлана. 1922 елда Яңа Ишле авылында туган Сара апа бу нәселнең 6нчы буын вәкиле. Гади авылның гади бер гаиләсеннән чыккан Сара апа тормыш иптәше Гомәр абый белән 9 бала үстерәләр. Без бит инде күп бала булгастан соң иде күп кеше булган бит инде. Ял көне килгә килеп җиткәннән соң әтәйде ник кенә бу мәктәптә ял көне бирәләр икән дип. Мин хәзер аның ул сүзләренә бик инанам, потому что кеше күп булгастан соң мәктәпкә чыгып киткәч анарга әзрәк инде покой калгандыр. Шуларга күрә шулай әйткәндер инде ул. Сара апа гомер буе кешеләргә ярдәм итеп, мохтаҗларга булышып яши. Бу аның тормыш кыйбласы. Лаеклы ялга чыккач та еллар буе пенсия акчасын җыя да авылны икегә бүлеп агучы инеш аша күпер салдыра. Ay sayın alıp kuya varacağım. Benim metem bir miçtan var metem. Davay küpür salık mı met? Yani deyir sinnen de biz derbis genene bizdi. Biz Irak'tan alavızda tuzduramız deyir. Bu mengege kalatırgan kişi bir kişi bulsa da rahmet etti bundan deyir. Әлге инеш аркылы яз һәм көз айларында картларга түгел яшьләргә дә үтү мөмкин булмый. Бүген инде мәрхүм булган Сара апа турында авыл халкы әле дә рәхмәт сүзләре белән сагынып сөйли. Ул бит акчасын җыеп, үзенә мотор күлмәк алыйм әле димәгән, мотор итәк алыйм әле димәгән, менә халык өчен кайгырткан. Менә шушы минем йөрәгемә үтеп керде. И шуннан соң мин хыялландым. Бу әбигә
Мен Ак Калфак жетекчиси 14 жылда гына булдым. Шуннан соң мен хыялым, ул менин прямо хыялымда бар иде, әмма максат итеп койдым мен. Бу әбигә музей бүлмә ачмасак, минем Ак Калфакның эше бөтенләй яхшы булмас иде дип уйладым мен. Район китапханәсендәге әлеге музейны булдыру идеясендә беренче булып Гөлфия ханым үзе күтәреп чыга. Гөлфия Зариповна миңа әйтә, мин дир яңа эшле авылында Сарапага дир музей асызым киләде. Ә мин бит аны белмәдем, минем әнигә икәнне. Аннан соң инде ул миңа аңлатты яңа эшленеке Валюлина Сарапага дип. Безнең әни бит инде 9 бала үстерсә дә, анда үстерүче аналар бит инде бездә күп. Ул ничек безнең әнигә музей ясый икән дип мин аптырап калдым. Мин анарга башта согласие бирмәдем. Аннан соң инде ул настаивала Гөлфия Зариповна юк дир. Ул благотворительность буенча, күпер ясату буенча без анарга ясарга тиеш, безнең балаларга үрнәк, киләсе буынга үрнәк булырга тиеш дип шундый тәкъдимдә калды. Экспонатларны төрлечә җыйдык. Ясатып та алдык, иләренә барып ирәндек, балаларына чыктык, тупладык, шәхси әйберләрен алдык. Менә шулай итеп килеп чыкты ул безнең. Байтак кына шундый изге гамәлләре өчен Сарапа Валиуллина 2013 елда республиканың ел иганәчесе дигән мактаулы исемгә лаек була. Мондый премьерлар әтик республика күләмендә дә юк иде. Без Сарапаны тәкъдим иткән идек республикада уза торган хәйриятчеләр бәйгесенә. Анда ул республика буенча җиңүче булып чыкты. Сарапа балаларын да кичи яшьтән үк кешеләрне яратырга, хезмәтне сөяргә өйрәтеп үстерә. Әни әйтсә инде, кызым шулай эшләргә бит, улан балалар шулай эшләргә исә, только миңа бак димәгез, эшләмәсәгез дә бак дигән сүзгә ишетмим дия иде. Но без үзне эшне җиренә җиткереп эшләргә тырыша идек. Әнә әткәч инде эшне җиренә җиткереп эшләп куя идек. Бер качанда без аның әткән сүзен тыңламыйса, эшләмичә калмаган. Гадәти булмаган музейда Сарапаның бик күп шәхси әйберләре куелган. Шулар арасында иң кадерлесе әлбәттә инде ул тотып укыган Коръән китабы һәм аның әти-әнисеннән калган менә шушы борынгы дини китаплар һәм инде әлбәттә аның укыган тәсбиһе. Гомумән музей киштәләрендә Сарапаның байтак шәхси әйберләре урын алган. Бу Шүпрәле районындагы күп балалы гади бер анага багышлап ачылган беренче музей. Район җитәкчелеге киләчәктә шундый кешеләр турында материал туплап, хезмәт музее ачу турында да хыяллана. Районда туып үсеп, районда гомере буе хезмәт күрсәткән өлкән яшьтәге безнең апаларыбызга, абыйларыбызга бик хөрмәтлебез. Аларга бит инде хәзер күп әйбер кирәк, аларга игътибар кирәк. Татарстанның Шүпрәле районыннан Рамис Сафин, татарлар. Кәрим Тинчурин театр сәхнәсендә беренче тапкыр татарча мюзикл. Бу көннәрдә тамашачыларга Башмагым джаз премьерасын күрсәттеләр. Тулысынча диярлек җыр һәм биюләрдән торган спектакль мюзикл стилен яратучылар күңеленә хуш киләчәк. Таҗи Гыйззәтнең Башмагым әсәрен бу дөрестән дә яңача уку, үзгә караш. Премьерадан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Тинчурин театр сәхнәсендә әле шын мюзиклның куелганы юк иде. Шунлыктан бу бик дулкынландыргыч мезгел. Аның жанры, стиле үзгәртелде. Ул хәзер безнең мюзикл, джаз стилендә, стилягылар турында бара сүз. Ягъни укымышлы, күтәренке, кәефле яшьләр биеп, җырлап яшәүче, билгеле мәхәббәт турында, инде Башмагым әсәрен белүчеләргә мәгълүм, аның сюжетын сөйләп тору кирәкми. Гомумән безнең өчен, актерлар өчен дә беренче тапкыр, Тинчурин театры өчен генә түгел, бу гомумән татар театр тарихында беренче тапкыр татарча мюзикл куелган. Премьераны 4 ай әзерләгәннәр. Көн сайын җырладык, бейедек ди артистлар. Бик күңелле булды. Эшләве, биюләр дә булды, җырлар да булды, оркестр да безнең нидә утыра, әле беренче тапкыр булай. Яма дип әйтәләр инде русча. Чокырда утырдылар. Декорация бик матур, костюмнар үзегез күреп торасыз, бик матур костюмнар.
Шунысы кызык, Кәрим Тинчурин театрында Башмагым спектакленең 2нче тапкыр куелуы. Икенче мәртәбә куябыз. Беренче мәртәбә куйганда без анда яшь кызлар идек. Бу 20 ел элек куелган спектакль иде Башмагым. Анда минем әни шәхсән Исламия Махмутова уйнады. Җиһан карчыкны әти Кәримбайны уйнады. Без ул вакытта яшь кенә кызларны уйнап җирдек. Ә менә хәзер инде мин әни ролендә Җиһан, мин карчык түгел әлбәттә, апа булып уйныйм. Мин әти ролендә. Ринат минем әти ролендә инде. Мәхәббәт башмакларга сатыла аламы? Спектакльдә ике гашыкның кавышуына башмаклар сәбәпче була да инде. Башмагым джаз спектакле дөньяда иң бөек хис, сөю хисенең дөньядагы бар байлыклардан да истин булуына тамашачыны кабат инандыра. Татар халкының йөзек каш булган әсәрләренең берсе, ул безнең инде ничә еллар буена халкыбыз тарафыннан яратылган һәм бу беренче кат испатланган инде бик яратып карала торган әсәр. Ләкин безнең инде бу чиракта менә бүгенге премьера әлбәттә хезмәттәшләрем әйтеп үткәнчә үзенчәлекле. Монда бик күп яңалыклар. Без бу әлеге әсәрне, Башмагым әсәрен бөтенләй яңа яктан, яңаша спектакль буларак күрсәтәбез. Шул ук вакытта әсәр миллилеген дә саклау белән кадерле. Җәүдәт Фәйзинең музыкасы сакланган, тамашачлар да премьераны бик яратып кабул итте. Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Бер гасыр элек халкыбыз тормышында нинди вакыйгалар булган? Татар матбугаты аны ничек яктырткан? Игътибарыгызга 100 ел элек сәхифәсе. Сүз Илсур Нафиковка. Исәнмесез, татарлар тапшырын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Федераль университетының китапханәсендә борынгы куязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Көч газетасы. Нәрсә турында язганын әйдәгез бергә күзәтеп алыйк. Көч газетасы 1919 ел 7 май саны театр һәм музыка дип исемләнгән рубрика. Майның 2-сендә җомга көн татар сәхнәләрендә 2нче мәртәбә җәнәятче гаиләсе уйналды. Беренче мәртәбә бу драма фақат кызыл гаскәрләр өчен генә иде. Драманың һәр ике юлы да караучыларны диккатен җәлеп итте. Бу драма үзенең мәгънәсеннән бигрәк артистларыбызның яхшы хәзерләнеп уйнавы берлән илтифатны җәлеп итте. Драма гомумән иске заманнардагы мәгълүм тема берлән язылган. Иске заманнардагы куе буржуазный культураны кайгысы берлән язылган бу драмада иң зур урын шәхесләргә герой һәм героиняга бирелә. Драманың баш темасы феодальный стройның хәяты, иҗтимагый агзалары тормышында тудырган бәхетсезлек булса да, драма аны икенче планга калдырып, караучыларның күз алдында гали җәһәт геройлар, батыр җаннарны күрсәтә. Бу яктан билгеле, ул киң тәнкыйтькә мохтаҗ. Бу драмада безнең артистлар моңа кадәр куелганнардан күп артык уйнадылар. Хусусан яшь рольләрне Каррадо ролен уйнаган Иптәш Солтанов, Розали ролен Сара ханым Байкина, бүтән башка рольләрнең дә тиешсезлекләрен капладылар. Солтанов караучыларга үзенең бу ролендәге шикелле тәэсирне бик драмада да калдырганны юктыр дияргә ярый. Тик юлбасар Галим Солтанов кына Каррадо Солтанов белән узыша алыр. Бу драмада Каррадо Солтановның үз һәм шын роле. Тик Иптәш Солтановның жестларында һәм тоннарда бераз ярлылыгын әйтми үтеп булмый. Караучыларның күбесе драманың гомуми ва куәтле уйналуы тәэсире астында бу тиешсезлекләре бер дә күзгә чагылмый калды. Ләкин тәнкыйть нуктаи назарыннан караганда алар күзгә чагылалар инде. Аннан соң Солтанов бу ролен бигрәк тә тырышып уйнады. Ул беренче пәрдәдә үк бик куәтле башлаганга, соңгы таба аны бераз йомшатырга туры килде. Ләкин гомумән рольне уйнау, тәкрар әйтәм, артык уңышлы иде. Сара ханым үз ролендә гадәттәгечә яхшы иде. Монсеньор ролендә Гәрәев ролен бик монотонны уйнады. Гомумән безнең артистлар хакында бер-ике сүз. Безнең кайсы бер артистларыбызның күп вакытта суфлер артыннан барганда ялгыш калыйлар. Һәр җөмләдә «Я Раббы», «Я Раббым» хитабы күп тәкрар ителә. Монысын төзәтергә кирәк дип яза
Көч газетасы. Менә шундый кызыклы хәбәрләр дуслар күрүегезчә, театрның сәхнәсе артыннан да бик диккатлы күзәтеп барганнар. Мөхәррирләр ул вакытта. Без үз тарихыбызны белик, яратыйк һәм инде үз мәдәниятебезне дә онытмыйк. Ә инде бу чыганаклар белән турыдан-туры танышыр өчен Казан Федераль университетының китапханәсенә рәхим итегез. Сау сәламәт булып калыгыз. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңындатып эшләргә тырышабыз. Бер генә шалтырату хатта игътибарсыз калмый. Хәбәрләшеп яшик. Исән сау булыгыз.